Исәнмесез, турдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Ветеран исемнәре чүплектә. Недоумение. Почему тут лежат они? Түбәнкамада каһарман истәлегенә куелган элмә тақталар нигә мәсхәрләнгән? Нияз Рахман җавап эзләде. Ауылларда ялған хызмәткәрләр йөри. Игіп килеп берген әбір яқшы болмайды ғой. Ташламаға қызығып алданушылар турында Гүлназ Сәйфетдинова. Константиновка бистәсендә юл юлы. Менә кеч шөл белән йөрделәр. Мені білдірейм, енді кемді болса, балылар білян, мұнда мүші құрға түшіп бітәді. Бір бістәнің екі проблемасы қойшын қамнеші қал етіләшек. Ләйсан Сабиру репортажында. ТНВ грантын ұтқам юғары журналистика мәктәбінде түләусіз оқы. Пока үш кішіні журналистика, тата журналистикіна кіттірге өлейбіз. Яңа ғасыр каналының милли кадрлар әзірләудегі яңа проекты хақында Айгүл Бәдретдинова. Үзі юк исемінде қолмасын ветераннар исемі язылған ілмә тақталарының түбән камында шүп сауытына ырғытқанлар. Шунды фотолар интернет шілтерінде барлыққа келе һәм халықта зур шау-шу ята. Кімнің іші бұ, қайсының қулы барған дей шәһәрдә яшәүчеләр. Хезмәттәшләребез бүгін шул адрес бойынша шығып китте. Һәм ветеран үлгән очракта аның исем фамилиясы язылған тақталарына қоя-қоя булуын ашыклады. Почему тут лежат они? Анатолий Кашин, ветераннар есеме язылған тоқталардан шүп сауытында күргеш өз көзіне өзі ұшаланы химиклар урамындағы еремкен шерті шәуші хәр кім дерлік сөзсіз қола. Олар шында оқ идарашы үшмаға шолтырата. Если бы я видела, я бы забрала просто и унесла в дом управления. Шуннан соң ике ветеран исеме язылған тоқталар шөплектен юққа шыға, кімнің қолы барған, бәлкі мұнда көптен яшәмелер деп, тоқталарды бұйырты шөшілер өзлері оқалып атқандыр, дейлер идерек иту компаниясында. Әмі яшірмелер кімдер жетішкәнші, олдан біліп өзлеріне тоқталарын алып қойарға керек болған. Таблички висят на высоте. Әгер де тоқталарын біздің қызметкерлер алып атқан болса, алар техника шақырған болар еді. Әмі бұл орынға техника шықмады, мұнда біздің із жоқ. Шуңада қарамастан, біз бұл мәселенің үшін ашыға шақпыз. Бұл емсіз ғамәл районның ветераннар бірлігі рейсі Григорий Китановны да шоқ қаттыра нешегенде барыбыз. Исендердің қадірін, үлгендердің қабірін білдіп тұрғанда, кімдіңдір шунды ішке қолы барған. Мұндай хал қабатланмасын үшін тәқдим кірті. Если уж вам некуда идеть, ну не выкидывайте на помойку, принесите их в совет ветеранов. Әгер дәнді сізге бұл ілмә тақталарыны қуяр орын юғы кен хиш юғы бізге ветераннар советына алып келігіз. Хәтірге алай қарарға ярамай, мұндай түбәнлікке түшерге тиіш түгіл біз. Ветерандардың есімін 2010 жылда мәңгілештіре башладылар. Бейк отан соғышында қотнашушылар ешеген юртларға мінәс үшінді тоқталар үлділер. Ол шақта түбән қамында 417 ветеран ешесе қазір небар 65 қолған. Демек бірден бір күні шақары біздің ветерандарсыз, әйюртларын тоқталарсыз қалуы иқтимал. Если делать такие таблички, то уж, конечно, само собой не издирать их. Бәлкі ол тоқталарыны олып ташылағанши яңаларын әлі керектір. Бұйырта бейік батан соғышы ғымыр итті дегенін. Экстремалық законда язылмайанысы тек бұл уақыға кесету сыман. Мұндай мәселелерді бейтарафлық бола алмай. Түбән Кама телевидениесі ярдәмі білән Нияз Рахман, Александр Комаров, Рафаэль Рақипов, Яңа ғасыр каналы. Ауыл бестелерді мошенниклар активлашқан оларға үлкендер де шана ешлерді. Өзлерін газ қызметі е янғын күзетшілігінен деп таныштырып, қиметлі жиға сатушылар ауылларға шығып кеткен. Ауыл кішісі шанушан оларға 1000 тұрған жойланманы 5000-ге сатып кетулері ихтимал. Бұл шекілі қормаққа әлекмес үшін нешлерге? Гүлназ Сәйфетдинова кеңешлері. Мені малай қойдынды, шында қойырға қошқан да қойған. 12000 тұра ауылды кетеді. Ее пенсионерлерге скидка 6000 деп айтты. Рау япа намазда болған арада ұлына қымбатлы жиһаз сатып кеткендер, ярты бәйге генә дигәннәр, янәсе газ исе шықса хәбәр бирә торган жайланманы кую мәҗбүри дип аңлаталар. 83 яшьлек әбинең ярты пенсиясы шулай җилгә оша. 18-нче елда бөтен кешегә булырга тиеш дип әйтте. Ие малай ишанғандан да алған. Бұл йұртта жайланманы ябыштырып қойған скотчының ізігіне қолған, кері тапшырып ақшаны алалар. Әбінің ұнығы уақытында қайтып үлгірі. Өзлерін газ қызметінен деп таныштырушыларына уран башында қуып тұталар. Участок полициясы қызметкерін де шақырған едім, ақшаны қайтардылар, үлгірдік, егесе үшіна шыға алмас едік. Олар қолдырған телефон номерларына шолтыратып, үлімтеге шығып та болмай, башта шолтыратып қораған едім. 12 мыңлық жиһаз шығарушы компания Ижевскийдан жетекшілік датчикларын сатып алырға мәжбүр етмейбіз дейм.
их не обязываем, да? Без оларды мәжбүр итмейбез бит, урнаштырырға тілегі болғаннар ғана алсын. Әгер кері ойлылар икен, біз оқшаны қайтара алабыз, телефон номерлары көрсетілген. Ауыл һәм бистелерді яңғын хақында хабар ету жайланмаларында урнаштырып ерелер. Олары өзлерін ғадаттан тыш хәлләр министрлігі қызметкерләре деп атай. Ә министрлік ішмәкерлік белән шұғылланмай, олар тикшерсе дә сатып йөрмей. Ғадаттан тыш хәлләр министрлігінің қызметкері тикшеру яисе профилактик шараларын үткәрән вакытта иң беренче чиратта махсус формада булырга үзе белән таныштыру өчен хезмәт удостоверениесен күрсәтергә тиеш. Шикле затлар сезгә автоном янгын белдерү җайланмасын сатып алырга тәкъдим итсә, тиз арада хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итегез. Янгын хакында тавыш бирү җайланмасын авылда сатучылар 3000 сум дип ташлама белән 1500. Кибетте янгын турында хәбәр итү җайланмасының иң гадие 350 сум тора. Аны беркетеп куюда кыен түгел диләр. Ике шырып һәм скотч булса җитә. Ә мошенниклар ул хезмәтен бик югары бәяли булып чыга. Бу кибетте мәсәлән 10000 сумга ис төтенне сизә торган гына түгел, хәтта өйгә чит кеше керүен хәбәр иткән иң заманча җайланмалар алырга мөмкин. Димәк, өйдән өйгә йөрүчеләргә кеше бермә-бер артыгын түли. Һәр хәлдә компания исеменнән сату закон буенча тыелмый, ә менә үзләрен дәүләт хезмәткәре дип алырга үгетләү мошенниклык. Әгәр дә сез үзегез исбатласагыз, менә алар шулай килеп, сезгә МЧС дип бу обязательно дип алдап, сыналдап ясатсалар, монда акчагызны кайтарырга мөмкинлегегез бар. Чөнки бу безнең гражданский законодательство буенча принуждение к сделке, бу безнең незаконно. Претензия язасыз, һәм алардан китәсез, алар сезгә бер ай эчендә ответ бирергә тиеш. Ответ бирмиләр икән, судка бирәсез, монда бик авыр эштәге исковое заявление генә ясасыз, заочное решение белән акчаны кайтарырга мөмкинлегегез бар. Иң мөһиме ышанмаска шикләнсәгез, бала аныклар күрше-күлән туганнарга шалтыратып киңәш сорагыз. Динова Рәмзил Гарипов, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Бу районында 15 кеше цивилизациядан айырылып калган Черки Килдурас авылы янындагы күперне су баскан. Нәтиҗәдә Черки бәпкәйдәге 15 кеше үз авылларыннан чыга алмый. Зия елгасындагы су күпердән 60 сантиметрга күтәрелгән, хәзер аны тизрәк җибәрү өчен чаралар күрелә. Бызлар каршылыксыз агып китсен өчен күпер рәшәткәләре төшергәннәр. Басма аша йөрү кадгый тыелган, шлагбаум куйганнар, Волгодорстрой идарәсе тәүлек әйләнәсә кизү тора. Черки бәпкәй авылы халкы азык-төлек дарулар белән тәэмин ителгән дип белдерделәр җирле үз идарәдә. Араларыннан җаваплы кеше билгеләнгән. Бу ташу беренче генә җыл түгел, аны ишрәтләр булган элек. Андый вакытта хайны авыл аркылы барып шул ярдәм күрсәткәннәр. Илгенде барып килеп. Ярдәм кирәк булса, без имшигез хезмәткәрләр ярдәме белән булышабыз. Алар да яз тәсирен сизгән Константиновка бистәсендә җир убыла, юл уула. Шундый зор белән безнең редакциягә шундый яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Бистәгә килүче бердән бер юл кездән бирле җимерелә, язын проблема тирәнәйгән һәм киңәйгән. Рәсән Сабирова шунда юл тотты һәм кем гаепле, нишләргә дигән сорауларга җавап эзләде. Март айының нишкә билле суы, классикның шигыри юллары Константиновка бистәсендәге җир астына китеп баручы асфальт юлга туры килеп тора. Бу җирле халык төшергән видео. Бирюсово урамындагы 51-нче йортка газ уздыру упкынга төшү куркынычы тудырган. Кешкене казылдар да оныттылар. Менә кеч хәл белән йөрделәр. Менә билдерәм инде кемдә булса балалар белән монда бу чокырга төшүп китә ди. Монда ике кешеләр җыелган, мин монда булмадым. Шуннан соң моның хуҗасы монда шибенка алып килеп, кулы белән итеп, монда күмгәннәр. Ну әле моның утрасы бар әле. Балчык тезелеш материаллары кар шикерне күмү өчен сәер катнашма кулланылган. Ә булай да тар, таш юлның яртысы гына калган. Машиналар бер-берсенә юл бирсә генә узып китә ала. Авырткан башка тимер тарак булды бу диләр биредә яшәүчеләр. Ә 100 метрда гына инде ничә елларга сузылган проблема зурая бара. Бистәне менә шушы елга икегә аерып тора трак пунктының теге ягына бары тик шушы юл буенча чыгарга мөмкин, ләкин күпер дип аталган бу кырылма ярым җимерек хәлдә. Трубы-то нет внизу, чтобы протекала вода, здесь может размыть. У юга мне войти по огу, мне мандан тегенде чупить, я тегенде мне мандан жюри. Шел юга сняп кидлер, да нища камаз машина, жир, и мне кашканы яки ишлеп кидлер. Лужи скапливаются, ее пробивают либо в ту сторону, либо в эту сторону. Жирли холык үзләре акча җыеп узган ел биредә бер нища машина материал кайтартып күперне тезәтеп тә караган, әммә кар белән юлда эреп агып китеп бара, машиналар да ватыла тора. Брил Шиндавл Ватлбетту. Я ходовку уже убил за 2 месяца. Администрация города Казани сейчас советский район обещает сделать, но, к сожалению... Бейл Барлака килган проблема түгел. Совет района хакимияте ел сайын ясарга сөз бире, әмә алар киләсе буыннарга гына калып барамысын шунда. Бирюсово, Белокаменны урамнары 2015 елда уку ремонт программасына кертелгән була. Совет района хакимиятендә ул чакта юл элешчә генә төзекләндерү хакында белдерделәр. Этот участок дороги у нас в планах на 2019-2020 года, в зависимости от финансирования. Бирюсовыйдагы 51-нче йорт каршындагы җирне хакимият төзекләндергән булып чыкты. Хәзер йортның хуҗасын эзлиләр. Җимерелгән юлны ул һәм газ үткәргән компания ремонтларга тиеш. Ләйсән Сабирова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.
Буатнада Қазанда шуб яндыру заводын тезейшек инвестор, үші түркімлен шырашашақ бұқақта мэрейді хабар етілер. Түркім ұзған пәнжешенбі Қазан мэрей сүрмершін қолықпен шырашқаш ұйышқан еді. Аны составында 20 кіші әинвесторларпен шырашу орнын қай бақытын ғражынарға алдан хабар ету бұру үшін Искендер Ғиниятулинға екіледілер. Вентиляция мұржасы жемірліп түшкеш түбәдән су өте фатирларында көгәрі қаны еуіп та, қырып та бітірі тұрған түгіл. Йоқса ертларына капитал ремонт та ясаған болғандар. Петреш районының Пановка бестесінде ешәушілер бізге шулай деп шолтыратты. Өзе құрамдағы ерт 1967 елда оқтызілген, не үшін капитал ремонт жетірсіздіклері 9 ел ұзғаш ошыға. Өз әлемі ұшында бар башықлады. Мұны аяқ біленді мұндай Тізәті үшлерін жасамайлар сіңілім. Үзәк ұрамындағы 5-ші ертағыларының үзәгіне өткен капитал ремонт сифатынан зорланалар. Дұрыс аны берде 2009-да оқ ясағанлар. Акча алыр үшін Акбур білен, су білен бұяп чықтылар да, ол әлік тә шулай еді, әл де шулай. 24 фатырлы ертінің негізі ішіліп бара стенада бой-бой ярықлар. Капитал ремонтқа 2 миллион 24 мен сумақша тұтылған бола. Фасад, электр шыбықлары яңартыла, түбәні қолай білен япқанлар. Тек әлі менен кеткенші деп кіне үшленген вентиляция мұржалары бір-бір артылы жимірлі екен. Шырмадан урам көріне аны бар тек. Пленка біләңін атымалап қойғанлар. Вентиляция мұржасы атына ярым әлек жимірліп түшемінде қазір біргіне бітін керпіште йоқ. Қазір яңғыр яуған сайын фатирларға суағып ята. Үш, үш, міне бұ, абайлар, міне мұндан, міне, бұлар бар сұдан үш. 15-ші фатырдан Вәғиз Гатин мұнда ешерлік түгіл мен башқа орында тұрамды. Көршілерді де көгерік шыққан. Там уже я обои подрала уже, потому что они прям мокрые были, как сети, как слизь. Людмила Козырева бір ел әлік фатырында ремонт ясаған, бұйыл енді стеналар қоп қора. Мы антиплесенью все делали. Көгерікке қаршы мақсус сыйықша да сүртіп қорадық, стеналарны юдық та, қырып та қорадық, файда юқ, тағын көгерік шықты. Список работ не показали. Бізге нинди ішлер башқарылған, хисап ясап тұрмадылар, планлығына көрсеттілер де шының білен шул. Түбе ябарға тиші қолайлар, ескі тұрбалар тиеп келгенлер еді. 10-ші елін яздым. Неге? Сафияновқа жауап юк. Не білен, пушташа жіберіп, официальны әйбет. Жауап жоқ. Мұражағат етті, хатларда яздық жауап болмады дейлер. Қазір енді былтыр қыстырғанға бұйыл қышқыру кебік келіп шыға. 9 ел уақыт озған. Жетекшілер алышынған, идереші компания өзгерген. Дается 5-летняя гарантия на все проведенные работы. Капитал ремонтасын 5 ел гарантия беріле дәғуалар болса, шоларада жеткерерге керек ремонт біткәш комиссия болып кеткен. Онда түрлі үйішмі ағзалары жетешіздіклер болса, қол қоймаслар еді. Уақыт озған, поезд кеткен дейлер, шолайда вентиляция мұржасын ясарға шандыралар. Я думаю, что на следующей неделе как откроется тот подъезд. Келесі атнадан да иктерек вентиляция мұржасын ясы алмайбыз. Ертің ол яғына кіріп болмай. Қар көп, ел ашылуға түзетешек біз. Бұл біздің турдан тұры бұрыш. Өзек ұрамындағы 5-ші ертті яшаушілерге сабыр етерге қошалар. Әгер аңа қадар жемірілмесе, мұнда капитал ремонт тағын 1-10-15 жылдан ясалайшақ. Петреш районынан Гүзел Әлім ва Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Рустам Минханов Дубайда 8-ші инвестиция форумында қатнаша, бүгін ол бүтін дүния лидерлары дебатлары пленар отырышында шығыш жасады. Татарстан ел түбәкләре арасында біріншілерден болып 20 ел әлік инвестиция шәнігі тұрында қануын қабыл етті. Инвесторлар үшін законларының тотырықлы болу отышлы, Татарстан Россияның олға кеткен санағат қам ауыл қожалығы түбәклерінің бірсі. Біз 3-ші ел рәттен инвестиция климаты бойынша ел көлем рейтингта алда барамыз, дейді ол. Президент қатнашушыларына 10-ші майда башланашақ Қазан саммит ислам иқтисады форумына да шақырды. Үші ешлер арасында дүния чемпионатына небары 500 күн қола бүкінерді WorldSkills әлемі дүния бұйлап сәфәрін дәуам етті. Ол қазіргі уақытта Кореяда, Сеул шәхәрінде, есіңізге түсіреміз, ол саяхатын март айында Испания башқаласы Мадридтан Қазанға башлаған еді. WorldSkills флагы Татарстан башқаласына 2019 жылына 22 августында ярышлар ашылышына келіп жетерге тиіш. Ә оңа қадар ол дүнияның 20-ден артық елі һәм Россия түбәкләре аша ұзашақ. ТНВ-дан грант от КФУ-да бұшқа оқы татар журналисты бұл хәм ТНВ-да шлі. Біздің телеканал біріншілерден болып милли кадрлар әзірлеу бойынша үрияңа проект башлап жібері. Ол шығарылыш сеніф оқушылары үшін бүгін бұқақта біздің каналың генерал директоры Ишат Аминов журналистларға сіледі. ТНВ-ға жиылған журналистларға ол әйді ТНВ-ға проектін тәқдім етіп кіне қолмады, құшыларға да шақырды. Шынки татар журналистикісінің келешегі ояныш халді бұйылдан Қазан федерал университетінде әлігі білгішілік мойынша бюджет орындары қолмаған. Конкурста неші қотнашырға? Алдағы репортажда. Отсутствие бесплатного образования для национальных журналистов лично я воспринимаю как
Но если не трагедию, то большую проблему для национальной журналистики. Журналистика югары мәктәбендә бюджет урыннары бетерелү татар интеллигенциясе дә бетте дигән сүз дил Шатаминов. Бу федераль үзәк буйрыгы һәм безнең Татарстанда гына шулай түгел. Димәк, милли кадрлар әзерләү мәсьәләсе хәзер безнең кулларда. Яңа гасыр каналы аңа өр-яңа Әйдә ТНВ-га проекты белән үз өлешен кертмәкче. Синең һәр нәрсәгә үз карашың бар. Син бит булачак журналист. ТНВ-дан грант ут. КФУ-да түләүсез укы. Шундый шигарләр белән ТНВ булачак журналистларны яшь белгечләрне көтә. Бүген башланган конкурсын 5 майга кадәр дәвам итә. Анда Россиянең теләсә кайсы төбәгеннән татар телен камил белгән иҗади яктан сәләтле чыгарылыш сыйныф укучысы катнашырга мөмкин. Сайлап алынган 3 баланы ТНВ үз хисабына укытачак. Түләп уку елына 135 мең сумга төшәр иде. Төп шарт укып бетергәннән соң Яңа гасыр каналында эшләү. Конкурс үткәреп, үзебез түләп, 3 кешене, пока 3 кешене журналистика, татар журналистикана кертергә уйлыйбыз. Киләчәктә мин уйлаганча, безнең бөтен коллегалар, төрле редакцияларның мөдирләре булышсалар, без инде тулаем түләп татар журналистикасы группасын булдырырга тиешбез. Иҗади конкурс 3 турдан тора. Эссе язу, үзеңне видеоформатта тәкъдим итү, жюри катнашында интервью алу. Ярышта катнашу өчен 19 апрельгә кадәр өлгерергә кирәк. Татар телендә якын дустым темасына эссе язып, безнең каналга юлларга. Һәрбер эшнең үзенең бер спецификасы бар. Менә шулай тулаем өйрәнер өчен укытырга кирәк шуны, өйрәнергә кирәк. Хәтта микрофон тотарга да өйрәнергә кирәк. Камера белән эшләргә дә өйрәнергә кирәк. Кадрны туплауда да өйрәнергә кирәк. Агачның менә үзәгендә профессионал кешеләр булырга тиеш. Андыйлар күп бездә. Хәбәрләрдә хезмәттәшләребез татар журналистикасы бүлеген тәмамлаган. Татар журналистикасында белем алу менә чын мәгънәсендә мине журналистика дөньясына алып керде дип әйтергә мөмкин. Чөнки нинди генә темага алынма, менә аның нидер нәтиҗәсен күрәсең, синең төшерелгән сюжетларыңнан соң нидер карарлар кабул итә. Һәм мин үземне шушыннан соң үземдә 4-нче власть вәкиле буларак чын мәгънәсендә сизәм дигәргә мөмкин. Сәләтле булудан тыш журналистика этикасын, нормаларын белергә кирәк. Ә моңа исә бары тик уку йортында гына өйрәтә алалар. Әлбәттә, белем алу бер нәрсә, ләкин үзеңнең менә ничектер иҗади яктан ачу табу дип әйтергә кирәк. Монысы инде менә теге тәҗрибәгә һәм практикага бәйле. Бу нисбәттән телевидениенең офыклары киң һәм инде әлбәттә яшьләргә дә һәм безгә дә күп мөмкинлекләр бирә. Өчен телне камил белүгенә җитми һөнәри осталык та кирәк, профессиональ белем, телевизион текст язганда да, операторлар белән бер командада эшләп төрле шартларда интервьюлар алганда да, вакыйга урыннарыннан стендап яздырганда да кирәк. Грим бүлмәсендә эфирга әзерләнгәндә дә, республиканың төп яңалыкларын турыдан-туры эфирда тамашачыга җиткергәндә дә. Айгөл Бәдретдинова, Марат Сәетгәрәев, Яңа гасыр каналы. Тагын бер кат искәртәбез, журналистлыкка уку өчен ТНВ градын тотарга теләүчеләр 11 сыйныф укучылары 19 апрельгә кадәр конкурска язылырга тиеш. Аның тәртибе турында ТНВ сайтыннан белергә була. Баш биткә керергә дә бераз аска төшеп, уң якта конкурсның баннерын ачарга кирәк. Грант тоту тәртибе шунда язылган. Ә беренче иҗади эш эссене PR.TNV.mail.ru адресы буенча җибәрәсе. Көтеп калабыз. Җир мәсьәләсе тиздән алар өчен дә актуальләшәчәк. Түбән Кама шәһәрендәге Шиһаповлар үз гаиләсенең демография рекордын куйды. Алина белән Айдарның 3 игезәк улы туа. Дөрес, 3 игезәк белән хәзер Түбән Камалыларны шаккатырып та булмый. Шәһәрдә үчәрне ел саен алып кайталар. Бер көн эчендә күп балалы әнигә әверелгән ханым белән Ишат Аюпов аралашты. Добрый день, Алина. Здравствуйте. Как у вас дела? Ничего. Все нормально? Спасибо. Самочувствие хорошее? Все хорошо, спасибо. Үш малай әнисе Алина Шихапова үзен яхшы хис итә. Хәлен белергә кергән табиб барлык анализларның нормада булуын әйтте. Тиздән өйләренә кайтып китәчәкләр. На свет появились три мальчика. Весом 2010. Балалар 2-10, 1 килограмм 900 грамм һәм 2 килолы булып тудылар. Малайлар әлегә интенсив терапия бүлегендә. Иш батыр егет Арслан, Арсений, Богдан Шихаповлар әлеге интенсив терапия бүлмәсендә табиплар әйтүенчә алар үзләрен яхшы хис итәләр, чөнки әниләре бик еш хәлләрен белергә кереп йөри. Как твои дела, Зойка моя? Иш бала туасын алдан белеп көткән булсак та, алар дөньяга килгәч бөтенләй башка хис кичердек ди әни кеше. Берсе кыз булмас микән дигән өмет тә булган, тик иш батыр тугач әтиләре аеруча сөенгән. Это не описать, когда у тебя появляются дети, эти глаза, когда на тебя смотрят. Бала дөньяга килүне бер нәрсә белән дә чагыштырып аңлатып булмый. Алар бер-берсенә шундый охшаган, әлегә кайсы кайда әйткәнне белгәнгә генә аерам. Киләчәктә нишлисе булыр? Табиблар Шиһаповлар иртәгә үк чыга ала ди. Әтиләре Айдар ишле гаиләнең өйгә кайтуын түземсезлек белән көтә икән. Түбән Камада 3 бала туу очрагы ел саен күзәтелә. 2016 елда мондый вакыйга хәтта 2 булган. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы.
Ул бүгін қобаттан сахнада бұл минутлардағы Лескар Камал театрында Россия һәм Татарстанның халық артисті Равил Шарафиевнің юбилей кешесі бара. Халық көңілін яулаған шоян сөзлі актер өзін 80 яшлік итіп хис итеме. Бұл минутларда Камал театрында қызметташы Нияз Рахман ішлей. Нияз, тонтана нишек өте һәм легендар артистіні кімдер құтлай? Қайырлы кеш, Айгүл. Бүгін Камал театрында әлбәттә шын мағынасында бәйрем атмосферасы, һәм инде жыл атмосфера деп әйтергә була. Бүгін биредә Рауил Әби Шарафиевнең 80 яшьлек юбилей чарасын бәйрәм итеп узалар. Рауил Әби һәр вакытта тамашачыларны шаккаттырып, яши һәм яшәде дип әйтик. Бүгін шулай ук ул монда җыелган халыкны тагын бер кат шаккаттырды. Моңа кадәр узган юбилейларында ул сәхнәгә атка атланып, дөйәгә утырып, хәтта велосипед белән чыккан еллары да булды. Быел шулай ук ул үзенә күрә бер мөге чыгарды дип әйтик. Рауил Әби сәхнәгә быел шушындый агач атка атланып чыкты. Моны исә юбиляр инде тормышын шулай тиз узуы һәм гомумән яш барган сайын балалар акылы керүе белән дә аңлатты. Рауил Әби үзе һәрвакытта җыр төрле тормыш яратучан шәхесләребезнең берсе. Бүгенге чара алдына без аның үзе белән дә аралашып киттек һәм инде шундый сорау бирдек. 80 яшьтә дә шушындый дәртле һәм көчле рухлы булу өчен ул ничегрәк куян көчләр ала һәм инде үзен гомумән 80 яшьлек Күңіл яш Аллаға шүкір. Күңіл яшырек. Езге қарасаң, тұям, сен әрек артығырақта етіп тұям, әбілай қарамасам, яш әлі. Бір ойнаған, яңадан бір вақытта да ойнесім келмей. Ойнамаған үлілерім қала. Мен Дон Кихотны уйный алмадым, мен Идиотны уйный алмадым. Әлбәттә, Рауил Әби тамашачылар өчен генә түгел, үзләренең Камал театры артистлары өчен дә шактый җылы һәм инде легендар шәхес. Без аның гомере буе бергә эшләгән хезмәттәш дуслары белән дә аралашып уздык. 80 яшендә, әйе, шул хәтле ул популяр, шул хәтле тамашачыны яраткан артисты. Безгә инде горурланырга кала, чөнки бергә укыдык бит. Юморы аның чынлап сөйләшкән әйбердә юмор шикелле. Мин Рауил Абыйга озын гомер, исәнлек саулык, исән сау булып әле тагын безнең татар халкын шулай матур иттереп, үзенең рольләре белән бизәп торсын иде дигән теләктә калам. Бу минутларда инде Рауил Әби Шарафиевнең 80 яшьлек юбилей чарасы дәвам итә. Әйтергә кирәк, залда шактый шушындый җылы атмосфера. Рауил Әби шаяра, Рауил Әби халыкның йөзләрендә елмаю барлыкка китерә. Һәм инде әйтеп узганымча, бу минутларда юбилей дәвам итә. Инде без дә Рауил Әбине чын күңелдән шушы зур юбилей белән котлыйбыз. Бу минутка минем шулар айгел. Рәхмәт, Нияз. Камал театрында безнең хәбәрчебез Нияз Рахман эшләде. Сәгатькә шундый мәгълүмәт, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Хоккейчылар Гагарин кубогы өчен ярыша, башка төрләрдән нинди яңалыклар? Әйе, безнең көрәшчеләребез җырчы Салават Фатхтинов кубогы өчен шулай ук үзләренең осталыкларын күрсәтте. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң сөйләрбез. Бездән аерылмагыз. Татарстан мусульманнары диния нәзарәте сезне түбән бәяләрдән хаҗ һәм үмра кылырга чакыра. Безнең тәҗрибәле җитәкчеләр ярдәме белән хаҗны уңайлы шартларда кылыгыз. Шалтыратыгыз. Казандагы телефон 21-21-300. Урыннар саны чикле. Татар әдәбияты классигы Гаяз Исхакыйның мирасы яңадан сәхнәдә. 13-14 һәм 24 апрельдә Галискар Камал театры язучының әсәрләре буенча куелган Тормыш мы бу спектакленең премьерасын тәкъдим итә. Мы молоды и амбициозны. Мы шаг за шагом идем к своей цели. И победа – не чуждое для нас слово. Казанерк Синтез. Побеждаем в спорте, побеждаем в труде. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. К
Ты видела, какой Ленка фасад сделала? Ты имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж. Конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555-44-44. Эко-весна пришла. Не сиди в телефоне, лучше в парк приходи. Скорее на субботник, айда, выходи. Самое время сделать мир вокруг чище. Прими участие в природоохранных мероприятиях апрель-май 2018. Эко-весна! Внимание! В аптеках «Фармленд» скидки 25% на популярные лекарства. Так, в «Фармленде» МИК 125 рублей, «Эриус» 495 рублей, «Кардиомагнил» 185 рублей. Запомните, в аптеках «Фармленд» низкие цены. Казанский государственный медицинский университет приглашает на день открытых дверей. 15 апреля в 10 часов Бутерова, 49. Искать дальше? Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Отдохнуть и подлечиться. Конечно, санаторий «Крутушка» до 31 мая дарит скидку 35%. Санаторий «Крутушка» с заботой о вас. 202-30-33. 16 марта. Открытие Казанского цирка с цирковой программой «Фиеста». Оқбарс командасы Гагарин кубогының финалында ЦСКА командасы белән көй сынашачақ. Исігізге әкшәбіз, Қозан клубы ярым финалда 4 ойын рәттен жиңу яулап, тракторының ярыштан түшіріп қалдырған еді. Мәскәу коллективы Санкт-Петербургның СКА хоккейшілерінің үстен шықты. Оқбарстан ЦСКА арасындағы бірінші ойын 14 апрель кенне Қозанда узашақ. Күрәш белән шұғылданышы яшілер Салават кубогы үшін ярышты. Еш күрешчілер үшін отақылы жерші спорт стасы Салават Фатықтинов призына дәғва қылып бел алышу ғырырлықта жауаплы да. Артур Кілемді бейікті ауданын яқлап шығыш ясай, нықлап әзірленіп келген. Мен күрешке 5 ештен ері башам, менен да әдіялым барды. Тілешіде мұндай күреш бәйгісі үшінші тапқыр ұйыстырыла. Салават Фатықтинов Татарстанның барлық районларын күрешке жәліп итерген ниетлей. Башта Татарстанымыз біз бүтін районы барда қатнашы бітсіндер. Анасым бір бешінші сезоннан соң бәлкі Россия көлемінде шағырбыз. Бел алушыларының нәқ мені тілешіде ұзуы да ұшырақлығына төгелі. Республика көлемінде, Россия көлемінде ең кіші командалардың бірісі. Соңғы жылдарда енді ол бірінші шектен шықмай, ел бірінші орындарда келе белгілемен артында зор қызмет жата. Нәтижелерге келгенде Саба командасы үшінші басқышта, екіде Кукмара, төп жеңуші Кілем Хужасы Тілеші батырлары. Ғымымен ешлер Кілемде мауықтырғыш күреш көрсетті. Татарстан шаңғышысы алтын медаль яулады. Мұрмыз өткесінде қышқы спорттар бойынша ярышлар тігәлленді. Онда Россия түбәкләрінен тыш Белоруссия, Қазақстан, хәтта Мексикадан да қатнашушылар жиылған еді. Республика спортшысы Мария Давыденкова 5 километр дистанцияны ирекле стиль белән 12 минут 46 секундта өтіп финишқа бірінші келіп жетті. Чемпион қызына тәбрик етеміз. Әлігі мен шундай яңалықлар едік. Тибарыңыз үшін рахмет. Есен сау болыңыз. Исәнмесіз, құрметлі телевизор қараушылар, эфирда хава тұрышы шығарылышы. Республикамызда бар күшіне ЕС хакимлігі де. Хава шартлары тұрында толыра қысқағына мәғлеметтен сың. Хава тұрышы шығарылышының ғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Сіздің өлшемлер бойынша ЕС алған орзан бәйеге сыйфатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Данил Мастер сіздің тілекілеріңізді шыңға ашырыр. Бар тек апрель айында 20% ташлама білем. Данил Мастер Қазан шәһәрі Станю Рама 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы бойынша күн якын шығышта аз бұлтлы хава, плюс 7 градус. Яуып өткен яңғырлар тәсірендә қар кимеде, күшті жел бұлттарына куды һәм республикабызда яшәүчеләрне ниһайәт кояш сөндерде. Төн якын шығышта да аз бұлтлы хава саклана. Татарстанның төньяғы әгерже мензеле менделеевскийда антициклон тәсірендә кояшлы һәм яуын-төшемнәрсез һава торышы саклана. Шәршәмбе иртәсе салкын булса да яуын-төшемнәр юк диярлек. Ә сейшәмбе төн якын матыш, Орша, Кукмара, Балташта көн кояшлы булачак. Температура плюс 9 градус. Күн якын матыш, Болғар, Буаш, Үпрәлдә температура шақты көтәрілі, орыны білен плюс 14 градусқа қадар міне. Татарстанның зәк районлары Шестай, Нұрлат, Ақсубайда аз бұлтлы хава, температура плюс 10 градус.
тыныш кына йоклаган кышны шаулап торган яз алыштырды. Көннәр дә хәзер зынырак, кояш та яктырак карый кебек ясылышын бездә тоеп яшик. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура плюс 11 градус. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тирәкмеш баганасының 754 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 65%. Көндезге сәгатьләрдә бераз магнит авылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исәнемен булыгыз.